Исәнмесез. 1 сентябрьдә партиялар артына Татарстанның 490 меңнән артык укучысы утырды. 55 меңнән артык 1 сыйныф укучысы мәктәп бусагасын атлап керде. Белем көнендә республикада яңа мәктәпләр дә ачылды. Түбән Каманың йөзләгән укучысы 1 тапкыр адымнар күп телле мәктәбендә линейкага төзелгән. Бу республикадагы 5-нче шундый комплекс. Рус, татар һәм инглиз телләрен тирәнтен өйрәнәләр. Мәктәпне Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов һәм республика дәүләт киңәшчесе масштаблы проектны рухландыручы Минтимер Шаймиев ачты. Очень приятно, что у нас есть такая новая форма обучения, как школа Адымнар. Это самая современная технология, это самая современная школа. Стандарт этой школы очень высок. Это мирового уровня. Тут работали выдающиеся организаторы производства, которые строили город, создали одно из лучших комплексов нефтехимии, концентрации, тем более для Татарстана, нефтедобывающей республики. Мы стали одним из нефтехимических регионов. Эврика балалар бакчасында мәктәпкәчә яшьтәге балаларда телләрне һәм интеллектны үстерәләр. Аны яңа микрорайонда ачтылар. Инженерлык мәктәбендә 48 класс бар. Укучылар Әлмәттә химия, технология институтына һәм югары нефть мәктәбенә укырга керү максат итеп куя. Башкалада да дистәләгән мәктәп үз ишекләрен ачты. Казанда Кембриджның Бала Сити халык ара мәктәбе кампусы эшли башлады. Укучыларны белем көне белән президент аппараты җитәкчесе Әсхат Сәфәров, проектның генераль директоры, Дәүләт советы депутаты Альбина Насырова котлады. Белем көне Башкала гимназиясендә да узды. Быел 1 тапкыр мәктәпкә 138 1 сыйныф укучысы килде. Традицион рәвештә 1 сыйныф укучылары өчен 1 кыңгырау чыгылды. Автомобиль төзүчеләр шәһәре тарихындагы иң зур мәктәптә үз ишекләрен ачты. 62 номерлы мәгариф үзәге кыска вакыт эчендә төзелде. 1 мәктәп линейкасына республика парламенты рәисе Фәрит Мөхәммәтшинны, шулай ук Дәүләт думасы һәм Дәүләт советы депутатларын чакырдылар. Чаллының 62 мәгариф үзәгенең 1 сыйныф укучылары өчен мәктәп кыңгыравы 1 тапкыр чыгылды. Бу шәһәрнең иң зур мәктәбе. Хәзер 1500 укучы математика, физика, әдәбият һәм тел нигезләрен үзләштерә. Заманча спорт, актлар залы, 2 бассейн, иркен ашханә укучылар өчен уңайлы. Учителя должны сегодня обратить очень большое внимание к вопросам патриотизма, воспитания. Вызовов много, не только ко взрослым, но и к детям. Поражаешься той замечательной школе, которая построена собственными руками и спроектирована в Татарстане. Это уникальная школа, в которой плохо учиться уже нельзя. Основа высокообразованных людей, работающих на многих предприятиях Челнов, в том числе и на КАМАЗе, закладывается здесь. Республика көне алдыннан Казанга Молдова Республикасының Гагаузия автоном территориаль берәмлеге җитәкчесе Ирина Влах килде. Аны Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов кабул итте. Татарстан белән Гагаузия арасында хезмәттәшлекне ныгыту, шул исәптән сәүдә-икътисади багланышларны үстерү, агросәнәгать секторында, медицинада, IT секторда хезмәттәшлек турында фикер алыштылар. Татарстан парламентында Ирина Влахны Фәрит Мөхәммәтшин кабул итте. Ул республика җитәкчелеге тарафыннан тынычлыкны һәм милләт-ара татулыкны саклау мәсьәләләрендә башкарыла торган эшлекле эш турында сөйләде. Очрашу нәтиҗәләрен шәрехләп, Ирина Влах Татарстан һәм Гагаузия арасында хезмәттәшлекнең киләчәк юллары турында сөйләде. У нас с Республикой Татарстан сложились очень хорошие теплые отношения, и первое наше соглашение было подписано еще в 1999 году. И хочу вам сказать, что с этого периода отношения из года в год улучшались, и мы проводили совместные межрегиональные проекты. Татарстан очень серьезную помощь и поддержку оказывал гагаузской автономии, оказывал поддержку и системе здравоохранения, и системе образования. Дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Дәүләт думасының милләтләр эшләре комитеты рәисе Геннадий Семигин белән очрашты. Парламентарий милли һәм төбәк масса күләм мәгълүмат чараларының 9-нчы форумында катнашты. Форум масса күләм мәгълүмат чараларының үсешенең хәзерге торышы һәм перспективалары турында фикер алышу максатыннан үткәрелде. Форумда Фәрит Мөхәммәтшинга бәллүр каләм тапшырдылар. Парламентта узган очрашуда Фәрит Мөхәммәтшин һәм Геннадий Семигин дәүләт милли сәясәтне тормышка ашыруның актуаль мәсьәләләре, милләт-ара мөнәсәбәтләрне урнаштыру барышында масса күләм мәгълүмат чараларының роле турында фикер алыштылар. Геннадий Семигин билгеләп үткәнчә, Татарстан 3 ел эчендә үзенең конструктив диалог моделен булдыра алды.
Бердәм тавыш бирү көнендә 11 сентябрьдә Татарстанда Казанның 2 округында Республика Дәүләт Советы депутатларын өстәмә сайлау уза. Бу хакта Татарстан үзәк сайлау комиссиясе утырышында искә төшерделәр. Тавыш бирүдә 123 меңнән артык казанлы катнаша ала. Бу Татарстан сайлаучыларының 4% дигән сүз. Бердәм тавыш бирү көнендә 39 районда өстәмә муниципаль депутатлар сайлау планлаштырылган. Җирле советларда депутатлыкка кандидатлар сыйфатында 670 кеше теркәлгән. Үзәк сайлау комиссиясе рәисе Андрей Кондратьев белдергәнчә, безнең сайлау системасы бердәм тавыш бирү көнен үткәрергә әзер. Тавыш бирү өчен барлык участоклар Роспотребнадзор тәкъдимнәрен исәпкә алып җиһазландырыла. Иҗтимагый палатаның тавыш бирүне контрольдә тоту буенча координацион советы үзәк сайлау комиссиясе башлыгы урынбасары Олег Сквордяков бердәм тавыш бирү көненә әзерлек барышы турында сөйләде. Хәзер күзәтүчеләр исемлеге формалаша, аларның барысы да белем ала. Күзәтүчеләр арасында төрле иҗтимагый оешмалар вәкилләре була. Аларга тавыш бирү барышын игътибар белән күзәтергә һәм хокук бозуларга чик куярга кирәк. Очень важно, чтобы и те, кто и представители избирательных комиссий, и, значит, наблюдатели все находили общий язык в интересах избирателя. В формировании такого согласия, такого порядка на участке большую роль играют именно общественные наблюдатели, которых направляет палата. Яңа ел сайлаучылар җәзалары буенча Бердәм Россия формалаштырган халык программасы ярдәмендә барлыкка килде. Эшләрнең барышын һәм нәтиҗәләрнең сыйфатын бер урынга бәяләргә Татарстаннан Дума парламентарии Марат Нуриев һәм Дәүләт Советы секретаре Лилия Маврина килде. Парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде.